Хайырлы күн, хөрмәтле телевизор караучылар. Августның соңгы җомгасында сезгә күңел күтәренкелеге һәм уңышлы көн теләп, бүген эфирда мин, Миңназым Сәфәров булырмын. Совет чорында яшәп калганнарыгыз "Ватан кайдан башлана" дигән җырны хәтерлидер әле. Әйе, әлифбадагы рәсемнән, күршедә генә яшәгән тугры дустыңнан яки әниең җырлаган җырдан да башланырга мөмкин ул ватан дигәннәре. Һәр халыкның үз җыры, үз моңы булган кебек, һәр җырның да үзенчәлекле, шул заманга гына туры килә торган җыры була. Җырлар үтү белән онытылган җырлар янәшәсендә халыкның рухын, өмет-хыялларын, бөтен булмышын чагылдырган, онытылмый торган җырлар да бар. Андый җырларның күп очракта авторларда төшеп кала, аларны халык җыры дип атый башлыйлар. Ләкин җырның тарихын, нинди шартларда язылуын белү, аның тәэсирен, мәгънәсен тагын да көчәйтә, аны җанга якынрак итә. Нәкъ менә шуның өчен без бүгеннән башлап үз тапшыруларыбызда бер җыр тарихы дигән сәхифә ачып җибәрәбез. Ә бүген исә сүзебез татарларның рәсми булмаган гимнына әйләнгән "Мин яратам сине Татарстан" җыры турында булыр. Җыр сүзләрен Роберт Рәкипов язган. Ул 1936 елның 10 ноябрендә Татарстан Республикасы Шөпрәле районының Яңа Чыкалы авылында туа. 1995 елда бакыйлыкка күчә. Әлмәт шәһәренең бер урамы аның исемен йөртә. Көй авторы Роберт Андреев 1956 елның 31 мартында Татарстан АСРның Сарман районы Баткак авылында туган. 1986 елдан башлап җырларга көйләр яза. Татнефть газ эшкәртү идарәсе Ромашкино санаториенда эшли. Мин яратам сине Татарстан җырын тамашачыга җиткерүче Салават Фәтхетдинов 1960 елның 10 гыйнварында Башкортстанның Тәтешле районында Аксәет авылында туа. Иҗат юлы 1989 елдан башлана. Татарстанның халык артисты. Мин яратам сине Татарстан, алтаңнарың өчен яратам. Җыр сөйләр өчен түгел, ә көйләр өчен чыгарыла дип әйтәләр. Шулай да көйләгәнче сөйләп алыйк әле. Мин яратам сине Татарстан җыры беренче тапкыр 1991 елда Рига шәһәрендә үткәрелгән Сабан туе бәйрәмендә яңгырый. Даугава елгасы ярына басып, Роберт Андреев Татарстаннан читтә яшәүче милләттәшләребезгә өр-яңа җырын бүләк итә. Тәүге тапкыр башкарылгандагы дулкынлануым әле дә истәди. 40 ел элек булган хатирәләре белән уртаклашып, Роберт Андреев. Минем Роберт Рәкипов шигыренә язылган иң беренче җыр Зөһрә дигән җыр иде. Ул җырны драмтеатр бинасында концертта катнашып, ул җырны җырлап, концерттан чыкканда Роберт Рәкипов килеп минем белән күреште дә, шунда очраштык без аның белән. Шунда ул миңа үзенең шигырьләр җыентыгын бирде. Кичкенә генә шундый зәңгәр җыентык. Шул җыентыкта мин яратам сине Татарстан дигән җырны текстны алдым. Ул вакытта бу 90-нчы еллар иде, 90-нчы ел. Шундый күтәренке, ниндидер патриотик рух белән йөри торган вакыт, безнең республика 16-нчы союздаш республика булыр дип шундый хис белән йөридек, ышанып. 30 августта мөстәкыйльлек игълан ителде 90-нчы елда. Менә шул көнне мин ничектер шундый күтәренке үзем дә сизмәстән ничегендә шул көнне алдым да ул җырны, сүзләрен мин баян белән бу җырны җырлап магнитофон тасмасына яздырдым. Ул вакытта мин әле ноталар да белми торган идем. Җырладым, яздырдым да мин моны үзебезнең шәһәр музыкантларына күрсәттем, профессиональ музыкаларга. Валерий Саматовка, Рим Ибрагимовка күрсәттем. Алар бераз гына төзәтмә керттеләр гармония буенча. Шуннан инде бу җырны мин 91 елны без Балтик буе дәүләтләреннән Ригага Сабан туйга бардык, Латвиягә. Шунда мин аны Даугава елгасы буенда асфальт туртасына басып баян белән җырладым. Аннан соң инде моны бу җырны ярчалы үз эшчәннәре Лиюза Зияддинова, аннары Габидулла Хөрмәтуллин җырлаган инде. Шул Салаватка ул Габидулла Хөрмәтуллиннан килеп эләккән бу Салаватка бу җыр, чөнки Салават ул вакытта популярлык калган иде инде. Менә шуннан Салават җырлап җыр популяр булып китте. Хәзерге көндә дә аны ул һәр вакытта җырлый.
Җырлау гына түгел, бер елны Салават Фәтхетдинов хәтта концерт сезонын да шул җыр исеме белән атады. Салават җыр театры автобусының сыртына да шушы җыр исеме язылган иде. Бу Роберт Андреев миңа тәкъдим итте. Бу вакытта бу җырның ничек ритм башкарак иде. Без аны музыкантлар белән киңәшләшеп, әзрәк кенә шундый стилен үзгәрттек. Салмак кына көйде. Роберт үзе белә бу турыда. Шуңа без инде теге ноктасына туры китәдек. Туры килде шулай. Алла Тәгалә амин дигән чагына туры килгәндер инде бу җыр. Җырны популяр итә эш әйбер. Шагыйрь, композитор һәм җырчы тәңгәл килүе. Иң беренче ул фундамент. Менә шул фундаментны салсалар, менә шул эш шәхес, ул җыр киреп китә халыкка. Һәм мин уйлыйм, бу җырны Салават абый шикелле бер кеше бүтән шулай популярлаштыра алмас иде. Һәм инде бүгенге көндә чынлап торып сез дөрес әйтәсез. Бу җырны белмәгән кеше, җырламаган кеше юктыр. Сабыйлардан алып, олы яшьтәге хәтле апаларга, абыйларга хәтле. Халык әйтсә, хак әйтә дип, әлеге җыр турында Казан халкыннан сорашырга булдык. Чынлап та, беләләрме әлеге җырны? Аны Салават Фәтхетдинов башкара. Безнең Татарстанның гимны. Мин яратам сине, Татарстан. Ғарур халқың үшін яратам. Күкрәп, яшенеп яуган, яңгырларың өчен яратам. 2008 елда «Мин яратам сине Татарстан» җырының авторлары Роберт Рәкыйпов, Роберт Андреев һәм Салават Фәтхетдинов Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә тәкъдим ителә. Ләкин беренче утырышта ук намзәтләр арасыннан төшеп кала. Шунда мине гаҗәпләндерде. Мин сине яратам Татарстан җыры тәкъдим ителгән булган. Комиссия моны тәкъдим итмәгән, кертмәгәннәр, тавыш бирелмәгән. Тавыш бирмәгәч инде комиссияның бөтен агзалары бу җыр төшеп калган. Бу мине бик каты гаҗәпләндерде. Чөнки дөресен әйткәндә, бу җырның барлыкка килеп сәхнәгә чыгуы, халыкның кабул итүе күзәткәннән соң минем үземнең күңелемә шундый тәэсир ясаган иде. Менә мин әйтәм. Аллаһка шөкер, шушындый җыр барлыкка килде. Салават башкара бит инде халыкыбызның яраткан җырчысы. Буларның килмәгән ягы юк. Шуннан соң нәрсә эшләргә? Яңадан бу документларны кире кайтарып, яңадан уздырыгыз дисәң, тагын да инде агзалар, бәхәсләр күпкә китәр иде. Мин аларга турыдан-туры әйттем. Әгәр дә бу җырны кертмибез икән, мин гомумән үземнең имзамны куймыйм, ризалыгымны бирмим. Алар инде аптырашып калдылар, аларны да аңлап була комиссия агзаларын. Мин тоттым да шушы карарны кабул иттем. Мин әйтер идем сезгә, менә халыкның туйгысын сизеп, шушы үз өстенә алып, инде ничектер эш итү кануннарын бозып булса да, барбер да ул президент эше үз өстенә ала икән. Бу мәсьәләне хәл итүне халык яңадан шул чаклы күп рәхмәтләр әйтте. Әйтергә кирәк, менә була бит тормышта сүзен язган авторда, көйен язган авторда, аны башкаручы Салават Фәтхетдиновта. Мин әйтер идем, әлдермәштән әлмәндер турында, пьеса турында мин һәр вакыт әйтәм. Ул кабатланмас нәрсә. Кабатланмас. Аның авторы да, режиссеры да, уйнаган артистлар да менә мәңгелек. Әйтәсем килә спектакль. Бу җырда шулай. Гимн уйнаган кебек, бөтен халык аны басып тыңлый бу җырны. Шул чаклы яратып, күңеленә матур итеп ята һәм мөмкинлек бирә Тукайыбыздан тагын да аны искә алып горурланырга. Менә мин бергә шакатам.
Шундай бұл жердің популярлығы недендір екен деп аңламайм. Энергетикаттан күшті ме екен бұл. Любой шәрге барасың, шеш шәрге, Россияның любой шәріне. Мен шұшыл жерні бірінші аккордын бергеште халық тұрады болса, аны тұрғыздық та еткен өзі бір вақытта да. Шундайдыр бірден ғырурлық енді әлбетте Татарстан үшін, Қозан үшін. Екіншіден, бұл Мити Шәріпші айтқан сөздер енді, менің сөздер түгіл. Татарстанның гимні барды. Бұл жер татар халқы гимні де. Бірсі Татарстаныққа, бірсі татар халқының гимні. Жона көре, біз өзімізше енді халық гимн деп қабыл етті. Мен шатланам, чүнки любой бейремде індігіне шара болмасын, бұл жерді жырлағаннан соң, тұрып басылар да қойдып кетелер. Мұндан соң башқа жырлаға ярамайды. Жер турында әңгәмәләшеп алырга дип сүз куешканда Камал театр янындагы ял мәйданчыгын очраклы рәвештә сайладык. Очраклы булса да, жер тарихы белән бәйле урын икәнлеге ачыкланды. Татарстан дәүләт телевидениесе фондында Салават Фәтхетдиновның нәкъ менә шушы мәйданда яздырган җыры сакланып калган. Yaşnep yavğan, yağmurların ışını yaratan. Kükrep, yaşnep yavğan, yağmurların ışını yaratan. Seni yaratan, seni Tataristan, gurur halkın ışını yaratan. Erkeklik için, Tatar telek için yaratan. Can erken erkeklik için, Tatar telek için yaratan. Uğrananların için, Tuğayların için yaratan. Tuğayların seydaşların için, Celillerin için yaratan. Tuğayların seydaşların için, Celillerin için yaratan. Tataristan seni yaratan. Менә шундай жер һәм аның тарихы. Ватанны зурлыгы өчен түгел, үзеңнеке булган гайраталар дигәннәр. Алга таба да мин яратам сине Татарстан дип яшәргә язсын.